Татарларга гына хас мәкам белән бәйтләр башкаралар, мөнәҗәт әйтәләр һәм Коръән укыйлар. Бүген Казанның Мәрҗани мәчете каршындагы мәйданда Илаһи моң төбәк-ара конкурс фестивале узды. Финалга йөзләп катнашучы чыккан. Аларның иң өлкәненә 92, иң кечкенәсенә 5 яшь. Мөнәҗәтләрне үзләре язучылар да бар. Быел конкурсның географиясе дә киң. Татарстаннан гына түгел, Идел, Урал, Себер, Кавказдан да килүчеләр бар. Татар халкының гореф-гадәтләрен, телен, динен һәм мәдәниятен яктырткан фестивальдән Инзилә Хөсәйнова репортажы. Башкала үзәгендә азан яңгырый. Казанның Мәрҗани мәчете каршындагы мәйданга Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган Илаһи моң фестиваль конкурсы җиңүчеләре җыелган. 300-дән артык катнашучы арасыннан 100 финалга чыга. Безнең 3 номинация. Берсе мөнәҗәтләр һәм бәйтләр, икенчесе көйләп китап уку, кисек башлар, бәдавамлар, Кыса Юсуф һәм башкасы. Өченчесе татар макамы белән Коръән уку традициясе. Тел, моң, татар халкының бигрәк тә бу һәм хәтер. Менә өч әйбер. Менә шушы өч әйбер дин белән, кеше белән дә сугарылса, милләт яши. Я кудрәтле Раббым Аллаһ, ла илаһа илляллаһ. Фестивальнең иң өлкән катнашучысына 82 яшь. Ул Буа районының Яңа Тинчәле авылыннан. Мөнәҗәтләрне үзе язып, үзе башкара. Кайгылы, борчулы вакытларында Аллаһка мөрәҗәгать итеп, күңелемә тынычлык табам ди ул. Бу ислам динен кабул итү турында, балаларны ислам динендә тәрбияләү турында, үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен белеп яшәргә чакыру бу. Бу Мәскәүнең шатлык фольклор ансамбле. Мөнәҗәтләрне 2005 елдан бирле башкаралар. Төркемнәрендә олылар да, балалар да бар. Иң кечкенәсенә 5 яшь. Бу тәрбия дип атала, ни өчен рухияттан тәрбияләр ала. Мин аларга аңлатам. Монда күпчелек кайсылары инде русча сөйләшәләр, мин аларга аңлатам. Биредә бүген бәйтләр башкаралар, мөнәҗәт, азан әйтәләр, Коръән укыйлар. Бу күңел ачу бәйрәме түгел, рухи кыйммәтләрне кадерләргә өйрәтүче, тәрбияви әһәмияткә ия булган зур чара ди дин әһелләре. Мөнәҗәтләр, бәйтләрне дә бит, анда илаһи сүзләр бит инде ул. Аны матур гына тизеп, матур, шулык бишек киләре булсын. Күңел генә күтәрү түгел, бу бит рухи тәрбиядә. Әдәп, ахлак, безнең гореф-гадәтләребез. Бу чара быел 6-нчы тапкыр уздырыла. Ул Кырымда үткәрелеп килгән Сөембикә варислары фестивален дәвам итә ди оештыручылар. Гала-концерт иртәгә Болгарда узачак. Инзилә Хөсәйнова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.